Babam әйтә, һәр бер нәсел бер мәгърур имән кебек. Якын ул, ғәзиз, кадерле. Атаң я анаң кебек. Ботаклары бихисап күп. Бар туганнарың шулдыр. Шушы нәсел агачында син яфрагыңны булдыр. Бу агачка җылы яңгыр, шифалы нурлар кирәк. Иң мөһиме, бу агачка ныклы тамырлар кирәк. Дөнья синең нәселеңне шул тамырлардан таныр. Иң үзәктә, иң тирәндә татар дигән җан тамыр. Babam әйтә, һәр бер нәсел үз агачын үстерә. Нәсел ныклы булган саен илгә күбрәк көч бирә.